Хәерле кич, моннан бер гасыр элек барлыкка килгән Яшь Ленинче газетасы татар балалар матбугатының башлангычы дип әйтсәк ялгыш булмас. Бүген нишеннән дә аның исеме башка, әмма миссиясы әле дә бер: татар балаларына, татар киләчәгенә хезмәт итү. Сабантуйның 100 еллыгын билгеләп үтәр өчен шушы газета, журнал белән бәйле кунакларыбызны эндәштек. Әйдәгез бергәләп шушы яраткан басмабыз турында сөйләшик әле. Һәм иң беренче чиратта котлау сүзләре җиткерәбез, чөнки бу сезнең бәйрәм, котлыйбыз. Һәм Сабантуй газетасының журналының тарихын бәян итсәгез иде иң беренче чиратта безгә. Аны менә беренче санында ук бик кызыклы шәхесләр басылган. Муса Җәлилнең шигырьләре була, Фатих Кәрим, Абдулла Алиш һәм Амир Ханиники. Менә шулардан башланып китә. Аның беренче баш мөхәррире Шахид Шаммазов бик канатланып, янып, беренче газетаның беренче саны Яшь пионер дип атала, анасын Яшь Ленинчегә үзгәреп чыга башлый. Бу дөресен әйткәндә, ул вакыттагы моннан 100 еллык булган татар тормышында зур вакыйга була. Һәм аңлашыла да, чөнки беренче мәртәбә шундый балалар газетасы басыла бит. Аннан соң аның менә мин белгән генә әле бик олуг шәхесләр баш мөхәррирләре булып эшләделәр. Һәм менә хәзер журнал булып чыга. Шундый ук элекке заманда беренче саны белән ничек китеп алынган булса, хәзер дә ул укытучылар, мәктәп укучылары гомумән яшүсмер балалар арасында шулай китеп алына дигән bu boş sözlerden түгел, biz bilip торабыз, көрүп торабыз. Менә шунда да санап киттегез, шуңа кадәр шәхес үзлектән бер сорау туа. Менә бу шәхесләр тартылганмы әлеге гәҗиткә, яисә аларның шәхес булып чыгуына гәҗиттә ниндидер бер этәргеч ясаганмы? Булар бу үзара булгандыр. Газетада буларга тартылгандыр, һәм киресенчә дә булгандыр. Менә мин үзем бүгенге көндә 19 гасыр ахыры һәм 20 гасыр башы тарихын иренем өземә кирәклеккә. Иң беренче менә мин шушы матбугатка мөрәҗәгать итәм. Матбугатта бүтән менә тарих үткән аның вазгыять матбугаттан күреп табып була. Шуңа күрә моның бүгенге көндә аның менә тарихи кыйммәте искиткеч зур диясе килә. Әмма алай да шуннан да менә мин карап чыктым, сезнең журналны анда кем генә эшләмәгән, кем генә хезмәт итмәгән, әйтерсең бүтән татар зыялылары эшләп чыккан. Менә бу нәрсәгә бәйле икән. Йылдыз ханым. Менә әле генә сөйләшеп тордык, без укыган мәктәптә укыган вакытта Яшь Ленинче ул инде 125 мең тираж белән чыгадыр. Һәм һәр баланың иенә киләдер дигән сүз инде ул һәр татар баласының минемегә дә киләдер, бик матур булып Казаннан. Безгә дә килә иде. Безгә инде Салават күпер килә иде. Казаннан. Сәлам булып, шушының хәтле, анда теге язылып укырга бик күп әйберләр, бик күп әйбер иш бит инде. Шуннан миндә теләк туды. Минем Яшь Ленинче эшлисем килә. Журналист буласым килә. Һәм ул менә максатың булгач, шуңа таба барасың инде. Бик рәхәт ул максат кую. Фәрештәләрнең мин шулай дим, амин дигән сәгатенә туры килде. Һәм мин шушы Яшь Ленинчедә 29 ел эшләдем. Субханаллах. Һәм бер генә көненә дә укынмыйм. Бик яратып, ул мине балалар шагыйрәсе итте. Ул минем Сабантуйга дигән инде хәзер 8 рәхмәтем дигән язмам чыккан иде. Ул хәзер 8 генә түгел, 88-гә әйләнә күп вакыт. Аллага шөкер, мине шушы язмышым, шу газета белән бәйләде шушы бүген журнал. Вакыйф әфәнде, сез ничә ел хезмәт иттегез инде бу журналда? Санап караганыгыз бармы? Мин гомумән бу басмадан башка үземнең тормышымны, гомумән язмышымны күз алдына китерә алмыйм. Шулай. Агырда Яшь Ленинче булмаса Сабантуй, менә хәзер инде Сабантуй исеменнән чыга. Мин аңа бит әле моннан ярты гасыр элек 50 еллык юбилейда катнашкан кеше. Ул опера балет театрында булды ул. Ул вакытта мин 9нчы класста укыйдым. Шул вакытта ул мәктәпнең директорына шалтыратып, таңна колхозга шалтыратып, идарәгә шалтыратып, мине эзләп редакциядән шакырып телефон вакытта бит авылда да берничә генә телефон. Табып, шакырып, мин инде ул елда тракторда эшләп
бераз акча эшләп, бер курткада акча эшләгән идем, шуга яңа куртка алып киттем. Ленинчиның вакытта юбилейна. Бик матур бу юбилей булды, бәйрәм булды. Кунак буларак инде. Кунак буларак, яшь хәбәрче буларак вакытта. Яшь хәбәрче буларак, ул инде артыкка барган кеше яшь хәбәрче Орленокка. Заманда яшьленче бөтен Россия пионерларга Орленокка мине путевка белән дә бүләкләде. Анда 40 көн булып ял итеп кайттым, мин матур гына әйтеп. Яшьленче әйтәм, ул безнең минем дә шул исәптән балачакның бер бишеге булды. Әле балачакны түгел, менә әлеге дә баягы мин биргән сорауга инде ким дигәндә ике мисал белән алдагы иҗади эшчәнлеккә турыдан-туры тәэсир ясаган һәм менә шәхес буларак иң беренче тергеш биргән формалаштырган. Әлбәттә, күз алдына китереп булмый яшьленчесез менә үзем хезмәт юлымны мин үземнең биографиямны бу басмадан башка күз алдына китә алмыйм. Нәрсә булган булар, ул басма булмаса. Вакыйф абый, әмма алай да менә сез әйтеп киттегез, ул вакытта менә минем өчен зур дәрәҗә иде, менә шалтыратып чакырдылар. Ә менә хәзер андый хәбәрчеләр бармы соң, яшь хәбәрчеләр журналга нәрсәдер җибәрү өчен? Менә мин хәтерлим, без үскәндә дә безнең өчен ул ниндидер теге хыял иде, Сабан туйга нәрсәдер җибәреп, әгәр дә синең андай кичкенә генә әсәреңне бастырсалар, бу безнең өчен зур бәхет иде. Ә менә хәзер андый балалар бармы гомумән? Мин беләм, укытучылар җибәрә, әмма анысы башка. Хәзер балалар безнең яшьлек белән чагыштырганда, яшьлек белән чагыштырганда тагын да активрак. Ondan sonra biz yaş yayıncıға mesela жибергәндә, язма, шигырь, хикәя жибергәндә, илем тәбилегенә почташа конвертlarga салып мәшәкатьләдем җибәрә идек. Хәзер электрон почта. Әйме? Шал килә, язма килә, фотография. Үзләре җибәрәме, укытучылары җибәрә? Үзләре җибәрә, әле күбесе аларны укытучыларны өйрәтәләр интернет белән шитергә. Әйме? Үзләре җибәрәләр. Һәм менә мин уйлап куйдым, бу сезнең сораудан соң Алла бисә тагын бер ана вакыйф әйткәнчә 50 елдан соң татарның улуг шәхесләре, рәссамнар, язучылар менә аның юбилей вакытында, Сабан туйының 150 еллык юбилей вакытында шулай дип сөйләп тордылар һәм менә без Сабан туй журналыннан чыктык, без шуның җиңеннән килеп чыктык дип сөйләп тордылар. Менә яшьләргә сүз бирегәле, ышанасызмы бу сүзләргә? Шулай булырмы икән? 150-дән соң шулай итеп ниндидер студияда җыелып, менә шундый сөйләшү булырмы икән? Әлбәттә, ышанам. Әлбәттә, Зәрә ярамый. Безнең укучыларыбыз бар. Менә ул инде хатлар киләме дигән сорауга җавап итеп, хәзер бит инде әлбәттә мондый хатлар килми, электрон почтага килә. Һәм очрашуларга барып кайткач, безнең инде хәзер бит мессенджерларыбыз күп. Хатлар киләме дигән сорау. Булар иштәлеге турында сүз бара чиратта. Яза алучы яшьләр җибәрә. Бәлки бу сорауга җавапны безнең мәктәп вәкилләре җаваплары име? Бүгенге көндә чыннан да ничектер белә, бәлки без бераз пессимистр бу өлкәдә бармы чыннан да шу балалар арасында, мәктәп укучылары арасында камил бер гәҗиттә бастырырлык, шигырь язырлык, әсәр, хикәя, бәлки нидер бер эссе язырлык һәм күп малар дип сорыйсы килә андый балалар. Бу сезгә әлеге сорауны бирү әлбәттә мине җавапны аңларга була. Татар гимназиясе, ләкин башка мәктәпләрдә гомумән җавап башка булган ки. Менә бүгенге көндә шулай бит безнең баш мөхәррирләр балалар саны артты дип әйтәләр. Ул аны аңлатырга була. Менә безнең чорда дөрестән дә интернет яки башка мәгълүмат тапшыра торган ресурслар әз иде. Хәзерге көндә шул ук безнең журналларны, Сабан туй, Салават күпер журналларын алсак, аларның эштәлеге һәм бизәлеше, дизайны, балаларга тәкъдим ителгән мәгълүмат һәм ниндер мәсәлән күнегүләр, алар яшь үзенчәлегенә 100% туры киләләр һәм балага бик кызыклы. Икенчедән, шул ресурсларны интернетны алсак, без мәктәптә укыганда безнең мәктәпкә 1-2 бала гына яза белә иде. Бүгенге көндә балаларга теге өйрәтү чыганаклары дип әйтик, түгәрәкләр саны, укытучыларның мөмкинлекләре бермә-бер артты. Һәм шул хисаптан ниндер теге сәләте булган, күнекмәләре булган балалар санында шуңа карап арта. Аларның теләге никадәр күләмдә, алар вакытларын шушыңа сарыф итүләре киләме? Теләге никадәр күләмдә, мин булай дип әйтә алмыйм. Менә мәсәлән безнең гимназиядә мин гомуми күзлектән чыгып мисал китердем. Безнең гимназиягә кайтып калсак, 446 бала башлангыч сыйныфта укый, 446 бала да әлеге журналны алалар. Язучыларга килгәндә, менә безнең балалар арасында кичкенәдән 1нче сыйныфтан инде сәнгатьле сөйләү, сәнгатьле язу дигән күнекмәләр, юнәлешләр
һәм шуңа бәйле чаралар беренче сыйныфтан башлап инде ул бар. Һәм анда катнашучылар саны күп. Әлбәттә, монда укытучының гына роле зур дип әйтмәс идем, әти-әни дә, чөнки бу юнәлештә үз баласын күрергә ниятләүче әти-әниләр саны да хәзер артты. Шуңа күрә баланы күрсәтү, баланы пиарить итү, сәхнәгә чыгару, бүгенге көндә әти-әни каршында төп бурычларның берсе. Әлбәттә, баласы язып һәм шундай атаклы журналда басыла икән, ул әти-әни өчен зур бәхет бит. Әйе, менә бу теманы дәвам итеп, ничек җәлеп итәргә тырышасыз замана балаларын, аеруча гаджетлар заманда, моның турында без рекламадан соң сөйләшербез. Сабан туйга 100 ел дидек, һәм шуннан да тапшыруның беренче өлешенең азагында хәзергесе турында сүз ката башлаган идек. Ничек җәлеп итү турында әле без аерым сөйләшербез кунакларыбыз белән, аңарчы үзеннән-үзе сорау туа. Менә безнең гәҗит беренче тапкыр хәтта саташып та әйттек бу гаилә сүзне, бу тап әйләнде журналга. Менә бу журналга әйләнү белән нәрсәдер үзгәрдеме эштәлегендә? Руфина, бәлки сезгә булыр сорау. Чыннан да замана үзгәрә бит инде. Балалар да үзгәрә. Бүгенге заман балаларын алар телефонда күп очракта шулай, алар ничектер кызыктырырга кирәк. Һәм инде безнең хәзер басма ул мультимедиа басма булып әверелде. Нәрсә дигән аңлатасың? Журналны хәзер укып кына түгел, тыңларга да мөмкин, видеосын да карарга мөмкин. Хәтта әле ул видеолар төшергәндә син үзең дә катнаша аласың. Даими кастинглар булып тора, балалар киләләр, катнашалар. Һәм инде алар безнең яшь хәбәрчеләр булып җитлегәләр. Онлайн безнең форматта укуларыбыз үткәрелә. Бу шулай теләгән һәрбер бала шушы дәресләргә кушылып, журналистик серләренә төшенә ала. Һәм инде икенче ул каләм чарлаучы балалар өчен каләмдәш дигән дәресләр, аны язучы безнең Галимҗан абый Гыйльманов алып бара. Балалар монда теория гына алмыйлар, үзләре дә менә шу алган белемнәренә нигезләнеп, язмаларын җибәрәләр, Галимҗан абыйларын тикшерә, нинди хаталар бар, хаталар өстендә эшли, һәм инде ахырдан шушы балаларның эшләре безнең журналда басыла. Менә шулай хәбәрчеләрне тәрбиялибез дип әйтәсез. Фикерләрнең күпчелеге шушы журнал белән бәйле шәхесләрдән яңгырады, һәм шуннан да монда мактау сүзеннән башка ары сүз әйтмәсләр дә инде. Ләкин читтән бер фикерне бер ишетәсе килә. Бер кадәр монда менә читтән фикер дип атай алабыз инде, мәктәп вәкилен. Шуннан да менә балаларны, сездә укучы балаларны кызыктырырлыкмы аның эштәлеге, балалар тартылган аңа, бигрәк тә менә шушы мультимедиа дидек. Ул мультимедианың шушы хезмәте акланамы ахыр чиктә? Карыйлармы аны? Әлбәттә, кызыксындыра торган журнал чынлап тагын. Мин үзем менә 17 ел инде башланган сыйныф укытучысы булып эшлим. Менә узган сыйныфым белән алар хәзер 5нче сыйныфта, 1нче сыйныфтан мин аларга тәкъдим иттем язылып карарга. Бер кемдә көчләп түгел тәкъдим генә иттем. Анда минем 5 бала язылды. Шуннан соң без бер айдан соң Руфия ханымга шалтыратып, менә аларның биналарына бардык, таныштык. Язылучылар саны бермә-бер артты. 10га җыелды. Шуннан соң инде әле беренче сыйныфта укыйгына башлый бит әле балалар, әле бит инде авыррак. Сезнең татар сыйныфымы, татар сыйныфы? Татар сыйныфы рәсемнәрен җибәрә башладылар. Рәсемнәрне җибәргәч, бер-берсенекен күреп, башкалар да кызыксына. Менә шелтәрле маркетинг һәм менә беләсезме, 4нче сыйныфка җиткәндә 28 бала да язылды шушы журналга. Аның бит әле язылуына түгел, анда беләсезме, шундый күп конкурслар үткәрелә, бәйгеләр үткәрелә һәм алар шуның бушка бөтенесе, ләкин балалар шундый бүләкләр белән кайталар. Менә мәсәлән, узган елны без катнаштык сыйныф белән әкиятче сыйныф дигән журналда сез күрсәгез, ул бәйге өчен балалар гына түгел, без класс белән сыйныф белән әкият яздык, Кыш бабайга хатаймы. Анда комментарийларда җырга кирәк иде, лайкларда җырга кирәк иде, рандомны бөтенләй бер тикшерелә. Монда әти-әниләрнең, әби-бабайларның ничек катнашканын күрсәгез, мәктәп коллективы, башка сыйныф укучылары менә шуның хәле. Һәм без чынлап та җиңдек. Без моңа лаеклы дип саныйбыз безне. Әле бер кадәр берләштерүче фактор даймы? Әйе, шуннан әлбәттә инде аларның бүләкләре иде. Менә Тинчурин театрыннан безгә артистлар килеп, зур Кыш бабай белән Каркыз белән бәйрәмнәр үткәреп, Сабан туй журналларын бүләк итеп, шундый зур бәйге булды. Менә тагын бер соравым бар, шуның катлы күп хезмәт куела. Мин үзем дә теге телевидениедә эшләгәнгә күрә беләм, бер телевизион продукт эшләр өчен бик күп хезмәт куела. Бер журнал чыгару өчен бик күп хезмәт куела. Әмма аны бер
шығарасын да, балалар укый да, шуның белән вәссәлам, инде яңа журнал шығарырга кирәк име. Менә бу берәр нинди әсбәп буларак кулланасызмы моны? Вакытка бәйле түгелме дип әйтәсез? Юк, әлбәттә. Әсбәп булар. Мәсәлән, шыкты яңа журнал, аны мәсәлән татар теле дәресендә яки әдәбият дәресендә берәр ничектәге укып чыгып, нәрсәдер шишеп, менә сез аны укыту процессында. Безнең бөтен журналларыбыз класста саклана. Хәзер минем беренче сыйныфлар, алар ул журналлар белән танышалар. Әдәби уку татар тел дәресләрендә без аны һәр дәрестә куллана. Аны бит теләсә кайсы темада. Мәсәлән, шушы әйдәгез бүген мәсәлән дәрестә, мәсәлән Йылдыз Шәрәфовның шушы шигырен алыйк. Мәсәлән, килешләр темасы үтәсең, исемнәрнең килешләрен билгелә. Әдәби уку дәресе шушы шигырьне мәсәлән ятлап килергә мөмкин, әйме дәрестән тыш чараларда була. Үзеңә ошаган бер сүзгә фонетик анализ яса, үзеңә ошаган бер сүзгә морфологик анализ яса. Безнең һәр вакыт кулланабыз һәм әлбәттә инде менә безнең технологик дәресләре бик кызыклы үтә. Технология фәненә бит инде татар китаплары бик юк. Менә без QR-кодны кабызабыз һәм мультимедиа дәрестә бара, балалар да эшли һәм һәрбер бала үзенең бер продукт белән кайтып китә инде. Шуннан да менә баягы сорауның тел төбендә нәрсә ята иде, берәр булса да ниндидер кимчелек табасы килү теләге, чөнки журналистларның шундый бар инде ягы. Йылдыз апа, бәлки сорау шулай булыр. Шуннан да редакциядә эшләгән кеше буларак әйтегез әле. Нәрсә җитеп бетми балалар тарафыннанмы, бәлки дәүләт тарафыннан, бәлки әти, әниләр тарафыннан, мәктәп вәкилләре тарафыннан. Бәлки киресенчә менә бу мультимедиаларга китү, ниндидер бик гади уеннар, бик гади әкиятләр сезгә күңелегезгә якын түгелдер. Олай булса заманга каршы бару була бит инде, ул заманның аның үзенең кануннары әйме. Беренчедән газетаның журналга әйләнүе ул бер дөрес гамәл булмады. Булмады ул дөрес гамәл. Менә монда карап сөйләгез. Әйе, чөнки укытучылар да әйттеләр аны, язучылар да әйттеләр. Ул бик зур мәйданлы газета иде. Ул эш аты иде. Ул эшләтә иде балаларны. Алар хәзердә тырышалар. Мин бүгенге кызларга бик рәхмәтлемен, әйме. Ләкин Әләсез үзгәрдесең журнал булудан, ул эштәлеге. Ләкин мәйдан бәләкәй. Мәйдан бәләкәй. Biz zor meydan белән эшләдек. Анда күпме мәгълүмат. Хәзер дөрес кыска заман интернеттан табасы була, тегеннән моннан. Инде әйтәм, мин каршы килсәм, заманга каршы заман тәгәрмәченә таяк тыгучы буламындыр. Ләкин барыбер эшне пешергән әйберләр бар. Ну, анысы инде бер генә нәрсә сөендерә. Бүген дә Сабантуйның исән булуы. Ул бит бер гасыр балаларның мәнфәгатен кайгырта икән инде. Татар әдәбияты, татар мәдәнияты дигәйме. Ул үзе үк ниндидер горурлык, үзе һәм инде менә киләчәге дә булсын иде дигән шундый фикер бар минем үземдә. Һәм тагын бер фикер әйтәсем килә. Ул менә шушы 100 еллыкта туды. Берәр мәктәптә, Казанда безнең мәктәпләребез күп әйме, яшьлегенчә музей эшләргә иде. Belki şuluk 2-нче гимназияда, belki 20-нче гимназияда, менә берәр татар мәктәбендә балалар килеп име, чагыштырып, күреп, менә шушындый газета булган бит, менә шушындый журнал ул хәзер дип, аларны да кызыктырыр иде, әйме. Менә шушындый минем исемне дә куйсыннар, минем рәсемне дә куйсыннар дип түгел. Ә гомумән, чөнки ул бик күп кешеләргә шул әлегедә баягы иҗат дәрте кабызган. Зузапа, менә сез әйттегез, озын формалар иде, мәйдан зур иде дибеме? Менә Зинур абыйга биргәле сорау. Бүгенге көндә мөмкинме соң ул шушы зур формалар белән аралашу яшьләр белән? Чөнки бүгенге көндә шортслар, рилслар заманында булай да инде әле мультимедианың да кыска вакыт берәмлегендә кыскарган вакытында бигрәк тә текстның никадәр мөмкинлеге бар алга таба яшәүдә. Бәлки тагын 50 елдан балаларга түгел, монда олларның гомумән текстлар булмасам да бер-ике сүз генә булыр. Калганы мультимедиа. Комикслар калганы. Бу журнал бит турыдан-туры тәрбия процессында катнаша. Тәрбия процессының тәрбияне икәнен беләбез. Менә бик кызыклы ул. Менә сез әйткән сорауга җаваптан берсе, аның әлбәттә күп еллар эшләү дәврендә редакциядә телле хәйләләрен белеп үтерәсең инде. Мисал өчен, декабрь аенда мәктәпләрдә, гимназияләрдә ниндидер тема уза, һәм без Сабантуй журналы аны ноябрьдән ук шул темага багышланган материаллар бирә. Яшерен батырын түгел, бүгенге көндә татар мәктәпләрендә гомумән татар тел дәресләре узганда, башка дәресләрне узганда безнең дәреслекләр җитми.
Алар булса да, аларның күбесе тәрҗемә. Бик башар тәрҗемәләр. Һәм дәреслекне түгел, хәтта күрсәтмә әсбаплар, ярдәмче әсбаплар, алар бик аз. Менә шуңа күрә Сабантуй журналы бүгенге көндә шушы вазифада үти. Менә укытучылар белә. Моны мөгаллимнәр белеп тора, бу безнең хәйләне, һәм алар рәхәтләнеп, менә үзләренең дәресләр узганда Сабантуй журналын алып кирип, аннан файдаланалар. Аннан соң баланың психологиясе. Бала бит хәтта 3 минут бер ноктага карап торамый ул. Гел селкенә гел хәрәкәт. Сиңа бер китапны күрсәтеп, сөйлисең икән шул 5 секундтан артык эме, ул аны тыңламый. Инде шунда Сабантуй журналы башка әсбап була икән, аны игътибарын җәлеп итәсең. Тагын менә сезнең сорау булай гади генә тыелса да, шактый катлы, шуңа күрә миндә катлы җавап бирәсем килә. Менә интернет 90-нчы елларда интернет безнең кулланышка кергәч, бик күп сүзләр булды. Алар әлдә дәвам итә, китап бетәчәк, басма журналлар бетәчәк, басма телевидение бетәчәк дип, хәтта телевидениедә кизәнделәр. Менә шактый еллар узды. Аллага шөкер, безнең телевидениедә, тренерыбызда исән-сау батыргына эшләп тора име, һәм журналларда нәшр ителә. Ләкин тагын бер хәйлә. Инде мин Руфия менә баш мөхәррир урынбасары әзрәк редакциянең хәйләләрен, серләрен ачамыйм, ачамасам. Тагын бер хәйлә. Менә шулай бүтәннәр зарланып маташканда интернет биттерде тафилән дигән име. Юк. Хәзер менә бу Сабантуй журналы киресенчә интернетның үзен файдалана. Интернетны җикте. Җикте. Ничек менә Руфия күрсәтте, QR код белән керә, һәм анда башка бөтен икенче дөнья. Аннан соң Сабантуй каршысында хәзер музыкаль ансамбль бар. Алма дип атала. Әле күптән түгел генә башланды, һәм аның шушы аз гына арада инде караучылары 10 меңгә якын. 10 меңгә якын. Бу шулык Сабантуй журналы бит. Бу шулык тәрбия. Менә шулай иттереп, элек без татар матбугаты Казанда гына укыйлар, Татарстанда гына укыйлар, читкә таралмый, татарлар бөтен дөньяга сибелгән дип сөйлидек, зарланадык. Хәзер зарланасы юк, бөтен дөнья татарлары карый. Һәм менә Салават күперендә аның энекәше Сабантуй журналында хәзер бүген көндә бөтен дөнья татар балаларында дип атап чыгарыла. Тагын бер менә әле күптән түгел генә узган якшәмбедә булган бер кызыклы хәл. Әле мин искә төшерәмдә, ни килергә, ни еларга белмим. 7 яшьлек аныгым белән кыз бала урамга чыктык та, урман аланында атлар күрдек. Шәһәр урманы аланында атлар күрдек. Аның атларны күптән күргән юк. Телевизордан күрә, китаплардан күрә. Дәвәти бардык, килдек, яннарына ук бардык атларның кыйрыклары селкенә, ашыйлап пишә шунда. Зоопарк түгел идеме? Атлар кузгалмады, алар без шунда акыш көндә күрсләрнең атлары, име. Бик матур кызгылт атлар карап тордык, шактый карап тордык, име. Сукланып инде булай дип, әллә берсенә карый, икенчесенә карый. Кызым күңелем булдымы? Булды, киттек. Китеп барабыз. Беренче адым кузгалуга, дәвәти, булар шын атлар имесең ди. Аллаһым, кызым, күрдем бит кыйрыклары селкенә, әнә үлән ашыйлар битем. Шын. Хәзер моңа бит аңлатып булмый. Дәвәти, шын атлар имесең, тагын бер катсырый. Шуннан тиз генә өйгә кирип, дәвәнидән ипи алып чыктык, алмаларда бирде берничә. Әле атларның янына бара кура, чыбык башына алмалар китереп ашатып карады. Шулай тагын бер 5-10 минут вакыт атларны ашатып, шуннан соң гына ышанды. Менә мин нәрсә әйтәлим моның белән? Бу Сабантуй журналы, менә миңа бик ышаны булай булу, ул бүгенге балага шын белән ясалмалыкны аерга иретә. Ата безнең менә витерле видеолар, бик күп бит инде әллә инде фильмнар бар име, әллә инде ямсыз мультфильмнар, Буратинолар име. Ясалмай икән дә белеп булмый, шын икән дә аңлап булмый, аның менә урамда барганда кайсы кыз, кайсы малай икән дә яшәде белеп булмаган кебек име, кызыгыш гына әйтәм име. Менә бу Сабантуй журналы, шушы интернет ярдәмендә, интернетны эшкә җигеп, шушы ясалмалык белән менә бик яхшы урынлы билгеләмә булды бу тапшыру азагында. Тапшыру азагы дип чөнки вакыт кызганыч тамам. Мин үзем бала чакта Сабантуй гәҗитен яратып укыдым. Хәзер ул журнал булып чыга. Минем теләк, минем балаларым да, аныкларым да әлеге журналны укысыннар, аннан тәрбия алсыннар һәм илһамлансыннар иде дигән. Бик зур рәхмәт сезгә килгәнегез өчен, табыркат бәйрәм белән. Кунакларыбыз берничә тапкыр әйтте, 100 еллыгында да, 150 еллыгында да очрашырга насыйп булсын. Амин.
Менә мин елдан 50 елга йөреп торам инде.